Барча мактау, хәмед сәнәләребез галәмнәрнең Раббысы, хуҗасы, тәрбиячесе, ул гына гыйбадәткә лаеклы булган бердәнбер илаһ Аллаһу Хак Субханаһу ва Тәгаләгә булып сәлам шәрифләребез, барча салаватларыбыз безгә ислам динен аңлатып, өйрәтеп калдырган Аллаһ Тәгаләнең соңгы пәйгамбәре Соңгы илчесе Мухаммәд пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә барып торсын. Әлхәмдүлилләһ, менә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән шушы мөбарәк айда, шушы мөбарәк көндә, Рамазан аенда, әйе, Рамазан аеның инде бүген безнең 17 көне, шулай бит, 18 төнгә керәбез. Менә шушы изге көннәр, изге төннәр сизелмичә уза да китә. Сезнең якларда ничектер, ләкин Әлмәттә бик тиз уза бу вакыт. Менә әле яңа гына башлаган идек кебек. Рамазан аен беренче көнен каршылаган идек. Шулай бит, беренче ифтарлар, беренче таравихлар башланган иде. Хәзер инде Рамазан аеның икенче яртысына кердек. Һәм инде иң мөбарәк булган, иң кадерле булган төннәргә, көннәргә якынлашабыз. Бигрәк тә төннәргә, ул Рамазан аеның соңгы 10 төне. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде ул төннәрдә бигрәк тә нык итеп тырыша торган булган. Гыйбадәтләрен тагы да арттыра торган булган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Һәм инде хөрмәтле дин кардәшләр, менә Аллаһ Тәгаләнең зур рәхмәте, зур нигъмәт безнең менә шушылай мәчетләргә килеп, вәгазьләрдә катнашу, намазларда катнашу, таравих намазларына йөрү, ифтарлар узу. Бу нинди зур нигъмәт, шулай бит? Бу Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән нигъмәте, Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән рәхмәте. Шуңа күрә инде әлхәмдүлилләһ диергә. Әлхәмдүлилләһ диеп Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләренә шөкер итергә һәм инде шушы нигъмәтләрне күрә белергә. Нинди зур Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинчелек биргән. Менә бүгенге көндә уйлап кына карасак, без үзебезнең аякларыбыз белән менә мәчеткә килдек, шулай бит. Намазга дип килдек, вагазга дип килдек, ифтарга дип. Табын тулы, әлхәмдүлилләһ, ифтар ризыклары. Сәхәрдә табын тулы ризыкларыбыз, әлхәмдүлилләһ. Мәчетләребез якты, җылы, азаннар әйтелеп тора, намазлар укыла. Бу нинди зур сөенеч, нинди зур шатлык җәмәгать уйлап караган кешеләр өчен. Шушында килеп җитергә безнең сәламәтлегебез дә бар. Ифтар ризыклары белән әйе, ризыкланыр өчен, нигъмәтләнер өчен дә сәламәтлегебез бар. Бу да нинди зур нигъмәт, шулай бит. Тынычлыкта, иминлектә яшибез. Әлхәмдүлилләһ. Бу да Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән нигъмәтләре. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дә Коръәни Кәримдә ва ин тагудду нигъмәталлаһи ла тухсуха дип. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен саный башласагыз, санап бетерә алмыйсыз ди. Санап бетерә алмыйсыз. Һәм чынлап та без ул нигъмәтләрне бәлки тиешенчә күрә генә белмибездер. Бәлки тиешенчә кадерен генә аңламыйбыздыр. Ә уйлап карасак, чынлап та без бүгенге көндә зур нигъмәттә, зур рәхәттә. Аллаһ Тәгаләнең менә шундый безгә биргән иминлегендә, тынычлыгында, рәхәтлегендә, менә шул нигъмәтләр белән, ризыклар белән, мәчетләр белән бу әйтеп бетергесез зур-зур күп-күп шөкранәләр кылырга кирәк җәмәгать. Ә бит һәр вакытта да шулай булмады. Бу беренчедән. Ягъни төрле заманнар булды, төрле кыенлыклар, төрле авырлыклар булды, шулай бит. Һәм без менә бүген тынычлыкта, иминлектә икән, ләкин ерак түгел сугыш урыннары бар. Шулай бит, анда күпме кешеләр интегә. Һәм э, хәтта теге бездә менә шуның кадәр ни булгач, ризыкка муллык булгач, бездә киемгә дә, ризыкка да, башка нәрсәгә дә ышанырга да авыр, ләкин бу чынлап та шулай менә бүгенге көндә миллионлаган, миллионлаган кешенең кардәшләребезнең ашарларына ризыгы юк. Шулай бит, ифтар кылырга ризыгы юк. Сәхәр ашарга ризыклары юк. Хәтта э, Гарәбстан илендәге илендәге бер галимнән берәү сорау бирә дә, Эй шейх ди, эй остаз, әгәр дә сәхәргә ашарга ризык таба алмасак һәм ураза тәмамлангач, инде менә шушы э, көн тәмамлангач, ифтар вакытында ашарыбызга ризык тапмасак, безгә су белән генә ураза тотырга ярыймы дип. Су белән генә ураза тотырга ярыймы дип. Шушы сорауны укыгач, теге шейх җылап җибәрә. Җылап җибәрә. Субханалла, нинди авырлыкта, михнәттә ятучылар бар, ләкин алар да ураза тотабыз диләр. Су белән генә ураза тотсак дөрес булырмы дип сорау бирәләр ди. Менә шуңа күрә җәмәгать кайсыдыр илләрдә сугыш бара, кайсыдыр илдә ачлык, кайсыдыр илдә корылык, кайсыдыр илдә башка төрле бәла-казалар, хәвеф-хәтәрләр, кыенлыклар, авырлыклар. Ә без бүгенге көндә нигъмәттә, без бүгенге көндә менә шушындый Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән әйе, дәрәҗәсендә, әлхәмдүлилләһ. Һәм менә шул нисбәттән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормышында булган кечкенә кечкенә генә бер вакыйганы исегезгә төшереп китәсем килә. Бер вакыт Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм урамга чыга һәм инде урамда йөргән вакытта үзенең ике кардәшен Абу Бакр белән Гумар радияллаһу анһуны очрата. Абу Бакр пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең иң якын дусты. Абу Бакр Ас-Сиддик. Шулай бит. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вафат булгач, ул менә шушы ислам иле белән идарә итә, җитәкчелек итә. Умар ибн аль-Хаттаб радияллаһу анһу шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең якын дусты. Ул Абу Бакр ас-Сиддик радияллаһу анһу вафат булганнан соң ул ислам дәүләте белән идарә итә. Икесе дә дөньяда ук җәннәт белән сөендерелгән бөек сахабалар. Абу Бакр Сиддик турында пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм иң иманлы, менә җир йөзендәге иң иманлы кеше ди. Менә шул замандагы. Һәм гомумән иң пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән соң дип әйтсәк тә була инде, ул иң иманлы кеше Абу Бакр Сиддик. Әйе. Һәм Гомар ибн аль-Хаттаб турында пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә ди? Әгәр дә пәйгамбәр миннән соң пәйгамбәр килми ди, әгәр дә ләкин пәйгамбәр килә торган булса, ул Гомар ибн аль-Хаттаб булыр иде. Ягъни шундый зур дәрәҗәдәге сахабалар, бөек сахабалар. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм аларны очрата да һәм сораша башлый, сез э, ни өчен урамда йөрисез бу сәгатьтә ди, бу вакытта ди. Болар әйтә, Безне урамга ачлык чыгарды, ди. Ачлык чыгарды. Ягъни безнең ашарыбызга ризык юк. Шуңа ризык эзләп йөрибез, ди. Менә шушындый э, уйлар белән, шушындый ниятләр белән чыктык, ди. Һәм шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә ди? Мине дә урамга чыгарган нәрсә шушы ди. Ягъни мин дә ачлык сәбәпле урамга чыктым ди. Ашарларына ризык булмаган. Ягъни уйлап карагыз, нинди кешеләргә Аллаһ Тәгалә нинди сынаулар биргән, шулай бит. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм иң сөекле кеше Аллаһ Тәгалә өчен. Һәм инде иң соңгы пәйгамбәр, иң бөек пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Абу Бакр пәйгамбәрләрдән соң иң бөек шәхес. Гумар ибн аль-Хаттаб нинди зур кеше, нинди дәрәҗәле кеше, хәтта пәйгамбәр миннән соң пәйгамбәр юк ди, ләкин пәйгамбәр булса ул э, Гумар ибн аль-Хаттаб булыр иде. Андый кешеләргә дә Аллаһ Тәгалә шундый зур сынаулар биргән. Болар ашарларына ризык таба алмыйча урамга чыкканнар. Я корылык елы булган, ачлык елы булгандыр. Әлбәттә, һәр вакытта алай булмаган. Ягъни кешенең тормышында да төрле вакытлар була. Ләкин менә шул чакта, шул көнне Нәкъ шуның сәбәпле алар урамга чыкканнар. Һәм шунда инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әйдәгез бер кардәшебез янына барыйк. Һәм инде шушы Абул Хайсам исемле бер сахабаның йортына баралар. Аның өен янына киләләр дә, шакыйлар да, хатыны ишеген ача да, әле ирем чыгып киткән иде, Ләкин озакламый килергә тиеш ди, керергә тиеш. Э, шуңа күрә менә монда гына көтеп торыгыз, ул озак тормас дип әйтә. Үзенең эшләре буенча чыгып киткән иде ди. Һәм чынлап та күп тә үтми ире кайта. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне Абу Бакр, Умар радияллаһу анһумаларны күреп бик нык сөенә һәм әйтә, нинди бәрәкәтле көн бүген ди. Нинди кадерле кунаклар минем яныма килгән ди. Уйлап карагыз, аңа кунакка килгән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм, Абу Бакр, Умар радияллаһу анһу. Әйдәгез, керегез, узыгыз дип, Аларны өенә чакыра. Әзерләп куйган ризыгы булмый. Шуңа күрә инде ул әйтә, мин хәзер ди бер бәрәнне чалам да, шуннан аш пешерербез, ризык пешерербез, көтеп торыгыз ди. Шунда инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм, ярар ди, ләкин үзегезгә кирәкле булган сава торган бәрәнне генә чалма ди. Ул әйтә, юк, минем махсус шундый бәрәнем бар, менә кунаклар килгән вакытта мин аны чалырга дип уйлаган булган инде шулай бит. Һәм инде шушы бәрәнне чалалар, шуны пешерәләр, әйе, шуннан авыз итәләр, ашыйлар. Әле бит менә күпме вакыт кирәк шулай бит, аны чалырга кирәк, турарга кирәк, пешерергә кирәк, күпме көтеп утырганнар бит инде. Әйе, һәм шунда инде ашаганнар, бөтенесе сыйланганнар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, Абу Бакр, Умар радиаллаһу анһу үзләре. Һәм инде шушы ризыкны ашаганнан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Аллаһ белән ант итәм, кыямәт көнендә һәрберебез, һәрбер кеше аңа бирелгән нигъмәтләр турында соралачак ди. Аңа бирелгән нигъмәтләр турында соралачак ди. Һәм менә шушы бүген ашаган ризыгыгыз өчен дә сез соралачаксыз ди. Менә әле яңа кунак булдыгыз. Менә шушы ризык хакында да сез Аллаһ Тәгалә каршында соралачаксыз. Сез ач килеш урамга чыккан идегез, ә тукланып өегезгә кайтып китәсез ди. Һәм инде шуннан соң пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Әл Хакумут Такасур дигән Ат-Такасур сүрәсе бар. Шуның соңгы аятын укый. Сумма ла тусалунна яума изин анин наим ди. Соңра кыямәт көнендә, әйе, шушы көндә кыямәт көнендә сез үзегезгә бирелгән нигъмәтләр хакында соралачаксыз дип әйтә Коръәни Кәримдә Аллаһ субхану ва тәгалә менә шу аяти кәримдә сезгә бирелгән нигъмәтләр турында. Һәм инде менә галимнәр шушы хәдистән дә чыгып, шушы аяткә аңлатма биргән вакытта нинди нигъмәтләр турында соралачак соң ди адәм баласы кыямәт көнендә. Галимнәр төрле-төрле нигъмәтләрне санап чыгалар. Шулар арасыннан иминлек, тынычлык, сәламәтлек, Буш вакыт, ризык, ризык. Һәм инде аерым аерып күрсәтәләр, менә синең күрүең һәм ишетүең, ягъни син күрәсең, ишетәсең. Ягъни нинди зур нигъмәт. Һәм башка бик күп төрле нигъмәтләр турында. Монда нигъмәтләр ул күркәм холык та нигъмәт ди. Хәләл җефетең дә нигъмәт, балаларың да нигъмәт. Менә безне чорнап, әйләндереп алган әйберләр ул нигъмәт. Менә шушы нигъмәтләр өчен сез соралачаксыз дип әйтә тәфсир галимнәре шушы аяткә таянып. Һәм менә шулар арасыннан кайсы берләрен әйдәгез уйлап кына карыйк, менә тынычлык мәсьәләсе, иминлек мәсьәләсе, сәламәтлек һәм буш вакыт һәм ризык. Болар бит менә нинди зур нигъмәтләр, нинди зур нигъмәтләр. Һәм менә Пәйгамбәребез үзенең башка бер хәдисендә әйтә, әгәр дә кеше иртә белән сәламәт килеш, тынычлыкта, иминлектә уяна икән, димәк, сәламәтлеге бар, әлхәмдулиллаһ, тынычлыкта, иминлектә уяна, ягъни, мәсәлән, хәзерге көндә каядыр нәрсәдер шартлый, самолетлар очып йөри, шулай бит нәрсәнедер бәрәләр, нитәләр, каядыр сугыш, кемдер окопта качып ята. Ә син өеңдә тордың, күкләр аяз, тыныч, шулай бит, сәламәт. Һәм бер көнлек ризыгың бар икән, бер көнлек ризыгың бар икән, син менә шушы дөньяны бәйләп, каеш белән бәйләп куйган кебек буласың. Ягъни шушы дөньяда булган сиңа бөтен нигъмәт бирелгән ди. Уйлап карасаң, чынлап та сәламәтлегең бар икән, тынычлыкта, иминлектә яшисең икән, ашарыңа әле бер көнлек ризык диелә. Безнең холодильникны ачсак, ничә көнлек ризык бар? Әзрәк бар шулай бит. Морозильникны ачсак, Күбрәк тагы да шулай бит. Базыбызга төшсәк, как минимум бер атналык ризыгыбыз бар әле, әлхәмдүлилләһ. Әле пенсиябезне саклап тотсагыз әз генә, сезнең бер айга теге җитергә ризык бар. Әлхәмдүлилләһ, шулай бит. Әле баздагы ризык ул бәрәңгеләр кыш буена да җитә. Ягъни ә пәйгамбәребез әйтә, бер көнлек ризыгың булса, әлхәмдүлилләһ, менә син шушы дөньяны инде нәрсә, дөньяда булган нигъмәтләр сиңа бирелгән ди. Менә шуңа тынычлык булган нигъмәтнең кадерен белергә. Ризыкның кадерен белергә. Сәламәтлегебезнең кадерен белергә. Тыныч тормышның кадерен белергә. Вакытыбызның кадерен белергә. Һәм инде иң мөһиме шушы нәрсәләрне дөрес кулланырга да. Дөрес кулланырга да. Менә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шулай ук әйтә, кешегә ике төрле нигъмәт бирелә ди. Нигъмәт дип әйтә. Сәламәтлек һәм буш вакыт. Сәламәтлек һәм буш вакыт. Һәм менә ләкин күпчелек кеше шушы ике нигъмәтне кадерен белми, дөрес иттереп кулланмый ди. Сәламәтлекне һәм буш вакытны. Һәм бу чынлап та шулай. Без аның нигъмәт икәнлеген ничектер аңлыйбыз. Әйе, сәламәт булганда рәхәт. Вакытың бар икән рәхәт. Ләкин менә кызганычка каршы шушы сәламәтлегебезнең дә буш вакытның да кадерен я авыру килгәч, яисә берәр төрле мәшәкать килгәч кенә аңлыйбыз. Менә сәламәтлекнең кадерен кайчан беләсең? Чирли башлагач, шулай бит. Менә температура итеп ят, рәхәт түгел. Шулай бит. Эх, терелгәч шушыны эшләр идем, моны эшләр идем. Бармагыңа шырпы гына кысылсын, кадала икән, ох, ничек авырттыра, шулай бит. Бармагың киселә икән анда, забинтовать итеп куйдың, кайдыр ышкылып кына китә, бик каты авырта башлый, шулай бит. Менә шуңа күрә сәламәтлегебез бар икән, әлхәмдүлилләһ, әйтәм бит, менә мәчеткә килерлек сәламәтлек булгач инде, машалла бит инде. Ул бит инде нинди зур нигъмәт. Күзләрең күрә икән, әлхәмдүлилләһ, нинди зур нигъмәт. Колакларың ишетә икән, субханалла, ничек рәхәт. Сөйләшә аласың икән, нинди нигъмәт. Кулларың, аякларың хәрәкәтләнә, йөрисең, уйныйсың. Нинди зур нигъмәт, шулай бит. Ә уйлап карасак, менә җир йөзендә күпме сыналган кеше бар. Күпме кешенең күзләре күрми. Күпме кешенең колаклары ишетми. Күпме кешенең куллары, аяклары хәрәкәтләнми, урын өстендә яталар. Күпме кешенең акылы юк. Күпмедер кеше сөйләшә алмый, мәсәлән, әйтәсе килгән сүзләрен әйтә алмыйлар. Ягъни алар да бит менә ничектер яши, шулай бит. Менә шуңа әлхәмдүлилләһ безнең бу әйберләребез бар икән, ничек шөкер итмәскә? Бер галим янына бер вакыт бер кеше килә. Һәм инде зарлана башлый, тормышыннан зарлана башлый. Менә ди, акча җитми, тегесе җитми, монысы җитми, зарлана, нитә инде. Шуннан соң инде бу галим әйтә, ә син менә үзеңнең бер күзеңне ди, Шуның кадәр, шуның кадәр сумга сатыр идеңме ди. Теге кеше әйтә, юк ди, сатмас идем ди. Менә бер күзең алабыз, сиңа шуның хәтле акча бирәбез. Әйтә, юк, сатмас идем ди. Әйе, бер почкаңа шушындый шушындый акчага бирер идеңме ди. Юк, бирмәс идем ди. Бер кулыңны бирер идеңме? Бирмәс идем. Бер аяңны бирер идеңме? Юк, бирмәс идем. Менә син өстәлгә китереп куябыз, шундый. Менә бер күзеңне, бер аяңны, бер почкаңны, бер шушы җиреңне. Һәм шуның хәтле акча бирәбез. Юк, кирәк түгел миңа, ди. Акча ди. Миңа шушы әйберләр, үземнең әйберләрем кирәк, ди, әгъзаларым кирәк, ди. Шуң шулай булгач, нәрсә зарланасың, ди. Син ди миллионер, ди, миллионер. Ә кемнеңдер күзе юк, кемнеңдер аягы юк, кемнеңдер почкасы юк, кемдер күпме акча сарыф итә шушы әйберләрне дәвалар өчен. Шуңа күрә булган менә сәламәтлегең бар, димәк инде син бай. Әйе. Димәк, зарланма. Шушы булган әгъзаларны нәрсә куллан, кәсеп ит һәм инде Аллаһ Тәгалә сиңа бирер. Насыйп итер ризыгын. Ә зарланып ятсаң, сәламәтлегеңне әле була торып, сиңа үзеңнән күктән төшми шулай бит. Тырышырга кирәк, димәк, эшләргә кирәк. Шуңа җәмәгать менә бу әйберләрнең кадерләрен кеше белә башлый. Кайчан шушы нәрсәләрне югалткач кына Алла сакласын. Шуңа югалтканчы безгә инде шөкер итә белергә кирәк. Һәм инде кадерен белергә, дөрес иттереп кулланырга. Күзләребез күрә, дөрес иттереп кулланабыз. Шулай бит. Коръән укыйбыз, китаплар укыйбыз, файдалы нәрсәләргә карыйбыз. Ягъни күзләр безгә бирелгән менә э, әйтелгән бит нигъмәт турында сораласыз дип. Менә шушы күзләрне Алла Тәгалә сиңа биргән, син нишләдең шушы күзләрең белән? Кайларга карадың? Нәрсәләр эшләдең? Шулай бит, Коръән укыдыңмы, башка нәрсә укыдыңмы, башка нәрсә карадыңмы? Шуның турында сораласың. Колакларың ишетә, әлхәмдүлилләһ, вәгазьләр тыңла, Коръән тыңла, башка төрле файдалы әйберләр тыңла. Теләсә нинди гайбәт, ниләр тыңлап ятма, кирәкмәгән әйберләр тыңлап ятма. Колакларың бар, колагың өчен сораласың. Телең бар, әлхәмдүлилләһ, Алла Тәгаләне зикр ит, тәсбих кыл, Файдалы сүзләр сөйлә, кешеләргә матур итеп мөгамәлә кыл кешеләр белән, матур тәмле телле бул, гайбәт сөйләмә, ялган сөйләмә, начар сүзләр дәшмә, телең бар, телең өчен сораласың. Куллар, аяклар, сиңа шушы әгъзалар бирелгән, шулай бит. Димәк, син шушы әгъзаларың белән нәрсә эшлисең? Кешене кыйныйсыңмы, рәнҗетәсеңме? Харам җиргә барасыңмы? Шулай бит. Менә мәчеткә барасыңмы? Менә шушы нәрсәләр турында уйлап карасак, бу бөтен әгъзаларны, бөтен тәнне Алла Тәгалә безгә биргән дөрес иттереп кулланыр өчен җәмәгать. Дөньябыз өчен дә без аны кулланабыз, шулай бит. Чөнки без дөньяда яшибез икән, дөнья безгә кирәк. Кайгыртырга тиешбез. Йорт та салырга тиеш кеше, әйе, яшәргә урын кирәк бит инде. Шулай бит, урамда яши алмый. Димәк, яшәү мәсьәләсен кайгырта, кайгыртырга тиеш. Йорт саламы, квартира аламы, бигрәк тә семьясы бар икән, балалары бар икән, ул җаваплы. Машина кирәк икән, машина алсын. Төрле җиһаз кирәк икән, урындык кирәкме, өстәл кирәкме, башкасы кирәкме? Мөмкинчелеге бар икән, алсын, эшләсен, кәсеп кылсын. Куллар, аяклар, күзләр, колаклар аның өчен дә кирәк, шулай бит? Ә дөньябызны алып барыр өчен. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дә Коръәни Кәримдә нәрсә дип әйтә? Дөньяңны онытма ди, дөнья эшеңне алып бар ди. Әмма дә ләкин Иң беренче ахирәтең турында уйлан ди. Чөнки бу дөнья кала, ә ахирәт мәңгелек. Димәк, менә син шушы Аллаһ Тәгалә сиңа биргән шушы әгъзалардан сәламәтлекне ничек дөрес кулланырга, дөньяңа файдалы булган әйберләр эшлисең. Дөньяңа кирәкле булган әйберләрне аласың, дөньяңны кайгыртасың. Ләкин шул ук вакытта шушы әгъзаларны белән син Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган гамәл гыйбадәтләр дә кыласың. Күзләрең белән Коръән укыйсың, файдалы китаплар укыйсың. Аякларың белән мәчеткә барасың, намазга барасың, намазда басып торасың. Әй, шулай бит. Телең белән Аллаһ Тәгаләне зикр итәсең, Коръән укыйсың, тәсбих кыласың. Колакларың белән дә Коръән тыңлыйсың, вәгазь тыңлыйсың. Әй, кулларың белән син ярдәм итәсең, булышасың, садакалар кыласың. Ягъни менә шушы әгъзаларыбыз безнең Аллаһ Тәгаләгә хезмәт итәргә тиеш, гыйбадәт кылырга тиешбез. Шуңа күрә без сәҗдәгә киткән вакытта да җиде әгъзабызга сәҗдә кылабыз, шулай бит. Менә маңгай, ике кул, ике тез һәм аякларыбызның очы. Ягъни без тәнебез белән рукухка китәбез, рукухтан торабыз, сәҗдәгә китәбез, шулай бит. Кулларыбызны күтәреп догалар кылабыз. Бармакларыбыз белән тәсбих әйтәбез. Ягъни кулларыбызны тотып Коръән укыйбыз. Ягъни менә шушы безгә биргән бит Аллаһ Тәгалә шушы нигъмәт, тәнебезне, шулай бит, сәламәтлек һәм инде соралачак икәнлегебезне онытмыйча, дөрес иттереп, тиешенчә без аны кулланырга тиешбез. Безгә Аллаһ Тәгалә биргән вакыт, шулай бит. Вакыт юк, вакыт юк дип зарланабыз. Әй, вакыт тиз уза дип зарланабыз. Менә шушы э, тиз уза торган вакытыбызның да кадерен дөрес иттереп куллана белмибез. Әз генә вакыт җиттеме, теге буш вакыт килеп чыктымы, тиз генә телефонны алабыз да, ага, нәрсә язганнар, нәрсә әйткәннәр анда, һәрбер кеше уже һәрбер кеше политикка әйләнде, медикка әйләнде, шулай бит, астроном, агроном, кем генә түгел. Нинди теманы күтәрсәң дә, бөтен темада ул белә. Әйе, менә хәзер тегендә шушындый сугыш бара. Аха, монсы болай эшли, монсы тегеләй эшли, монсы болай, монсы дөрес түгел. Медицина буенча сорыйсың икән, вот, менә шушылай ашарга кирәк, шушы даруны эчәргә кирәк. Һәр нәрсәдә профессионал. Шушы вакытын менә шушы әйберләргә үткәрә. Әле Рамазан аенда да. Беләме, белмиме, шунда теләсә кая кысыла. Калдыр, калдыр. Шулай бит. Ул роликлардан, ул ниләрдән сиңа нинди файда бар? Менә без вакыт юк дип әйтәбез, әмма дә ләкин шул ук вакытта вакытыбызны юк бар нәрсәләргә сарыф итәбез, кызганычка каршы. Ә бит шушы вакытны дөрес иттереп куллансак, Теге элегрәк әле әйтәләр, ни, ВКонтакте чыгуга инде. Әгәр дә без Коръәнне ВКонтактены ачкан кебек ача торган булсак, күптән инде Коръәнне ятлап бетерер идек дип. Шулай бит. Менә телевизор караган кебек Коръән укый торган булсак, күптән инде Коръәнне су урынына эчә алырлык итеп укырга өйрәнер идек. Шулай бит инде. Безнең менә вакытыбыз бушка, башка файдасы әле ул ярау, дөнья өчен файдасы булса. Күп без карый торган нәрсәләрнең дөнья өчен файдасы да юк. Киресенчә, кеше нервланып, менә тегендә кемдер үлгән, кемдә монда кемдер бәрелгән, тегендә нәрсә, ул менә шул негативны җыя-җыя, йөрәк бит инде ул таш түгел. Һәрберсе өчен ничектер борчыласың, кайгырасың, нитәсең. Син бит аны үзгәртә алмыйсың, төзәтә алмыйсың. Шулаймы? Әйе, мәгълүмат өчен әзме күпме карап алсаң, проблем юк, ләкин анда инде менә сәгатьләр буе, сәгатьләр буе нәрсәгә анда утырырга? Бигрәк тә Рамазан аенда. Коръән укы, догалар кыл, зикер ит. Менә мөбарәк булган хәзер соңгы 10 төннәр килеп җитә. Шулай бит. Бәлки инде аны махсус шайтан да шулай котыртадыр кайсы бер ниләрне, югарыда утыручыларны. Шу Рамазан аенда кешеләрне отвлекает та, читләштерә шулай бит. Алар менә Коръән уку урынына хәбәрләр карап утыралар. Ә бит вакыт өчен без җавап бирәбез. Менә уйлап карасак, теге кеше, мәсәлән, 5-10 минут кына күпмедер Коръәннән аятлар укый икән, көн саен менә, әз булса да көн саен 15-20 минут Коръән укысак, без инде күпме э, Коръәннән ничек оста укырга өйрәнгән булыр идек. Җәмәгать, менә э, иртә белән 15 минут, кич белән 15 минут табырга була бит, тырышкан кеше таба, шулай бит. Футбол карарга анда ничә минут? 90 минутмы? Футбол карарга вакыт табабыз. Шулай бит. Әле дополнительный время өстәсәләр, тагын да сөенеп утырасың. О, аннары пенальтины көтеп утырасың. Вакыт табыламы? Вакыт табыла. Кинолар сәгать ярым бара күпчелек. Шулай бит. Вакыт табабыз кинога да. Хоккей, мин хоккей караган юк, белмим ничә, ничә минут барадыр. Хоккейга да вакыт табабыз карарга, шулай бит. Башка төрле әйберләргә, передачаларга вакыт табабыз. Ә менә э, анда, мәсәлән, Фәрид хәзрәт бирә икән дәрес, икенче атнага э, укып килегез анда. Кайчагында шуны укырга да вакыт тапмыйбыз. Шулаймы? Менә шуңа күрә җәмәгать бар э, кешенең үзеннән күп әйбер тора. Кешенең күп әйбер, әйбер үзеннән тора. Ул тырышса, без вакыт табылабыз. Ләкин ул даими булырга тиеш. Мәсәлән, 15 минут иртә белән, 15 минут кич белән. Ләкин даими рәвештә без Коръән укысак, яисә файдалы китап укысак, Нинди күп кирәкле булган үзебезгә белемнәр алыр идек. Әмма дә ләкин шушы вакытны күп тә түгел кебек инде, шулай бит. 15 ярты сәгать, иртә белән ярты сәгать, кич белән бер сәгать. Әмма дә ләкин шуңа да вакыт таба алмыйбыз. Менә шуңа күрә вакытыбыз өчен без Аллаһ Тәгалә каршында шулай ук соралабыз. Ничек үткәрдең син вакытыңны? Нәрсәләр эшләдең син? Нәрсәгә э, әрәм иттең син шушы вакытларыңны? Шуңа элек галимнәр әйтә торган булганнар. Әле ул элек, моннан теге 500-600 ел элек язылган сүзләр ул. Ул вакытта телефоннар ниләр булмаган бөтенләй. Алар әйтә торган булганнар, без ди, э, вакытларын бушка әрәм итүче кешеләрнең Җаебыз булса, менә сатып алып булса, аларның вакытларын сатып алган булыр идек ди үзебезгә. Алар бар вакытларын әрәм-шәрәм итеп бетерәләр. Безгә генә сатсыннар, и без алыр идек ул вакытны дип. Чөнки алар шуның хәтле тырышып нитә торган булганнар. Бер галим турында әйтәләр, ул вакытын шуның кадәр ниткән, саклый торган булган, хәтта мәсәлән, юынырга кереп китсә, малаена әйтә торган булган. Менә мин теге китапны укый башладым, Мин әкрен генә юынам, син миңа ул китапны укы дип. Вакытым әрәм була алайсам, юынган вакытта. Күз алдыгызга китерәсезме? Ашаган вакытта да берәү теге первый, второйны бергә бутап ашый торган булган. Ха, первыйга аерым вакыт кирәк, второйга күпме вакыт уза дип, первый өстенә второйны куйган да, бутаган да ашаган. Бары шулай ашказан, шул ук ризык бит инде дип. Теге вакытын саклый торган булган. Ашауга вакыт күп китә дип. Менә шулай кадерләүчеләр булган. Әлбәттә инде аның кадәр дип әйтмим, ләкин безгә барыбыз вакытын вакытыбызның кадерен белергә. Первый белән второйны бутап ашамагыз. Әмма дә ләкин теге э, сәгатьләр, сәгатьләр буена теге юк бар нәрсәләргә вакытыбызны әрәм итмик җәмәгать. Аннан соң менә безгә Аллаһ субхану ва тааля әлхәмдүлилләһ бүгенге көндә э, үзенең зур нигъмәтен, ризык нигъмәтен биргән. Әле күптән түгел генә э, бер э, ни хадисны очраткан идем. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең бер хадисендә әйткән, менә э, кыямәт сәгате алдыннан, кыямәт сәгате алдыннан ничек дип әйтергә инде упитанный дип әйтикме инде авыр ә, ни симез кешеләр күбәер дигән әй симез кешеләр күбәер ягъни кешеләр элек электән үк алар гадәттә ябык булганнар ябык булганнар чөнки гел физический труд хәрәкәт тегенсе монысы шулай бит. Ләкин кыямәт сәгатенең билгесе ул таза кешеләрнең күбәюе дигән. Таза кешеләр булса, нитмәгез, ачуланмагыз. Сез статистиканы тулыландыручылар гына. Һәм инде бүгенге көндә нәрсә дип әйтергә? Менә бүгенге көндә бу галәмәт бар. Бу галәмәт бар. Һәм инде ул нәрсәдән килеп чыккан? Төрле сәбәпләр булырга мөмкин. Кемнеңдер авыру булырга мөмкин, кемнеңдер ни булырга мөмкин. Ләкин күпчелек очракта ул барыбер ризыкның мул булуы. Һәм инде ризыкка теләсә нинди әйберләр өстәүләре дә. Шикәр күп, тегесе монысы шулай бит. Ләкин менә уйлап карасак, бүгенге көндә ризык безгә, әлхәмдүлилләһ, шуның кадәр күп бирелгән, шуның кадәр күп бирелгән. Бу Аллаһ Тәгаләнең шуның кадәр безгә нигъмәте, әлхәмдүлилләһ. Без инде менә бер әби, мин аңа гел э, ул мисалны китерергә яратам. Бер әби әйтәдер, нәрсә дип? Э, без бүгенге көндәге пенсионерлар элеккеге байларга караганда да яхшырак яшибез ди. Элеккеге байлар ашамаган нәрсәне без бүген ашыйбыз ди, гади пенсионерлар ди. Һәм бу чынлап та шулай. Менә моннан 150 ел элек яшәгән берәр патша, берәр патша әйтә икән, менә миңа 7 март көнне алып килегез, табынымда ризыклар булсын, әйе, шундый э, аш үткәрегез миңа. Һәм инде шушы табынымда булсын, банан да, апельсин да, алма да, виноград та, ите дә булсын, тавыгы да, тегесе дә, башкасы да булсын дип әйтсә, әйе, 150 ел элек яшәгән патша. Шушындый табын әзерли алырлармы? Әзерли алмыйлар. Банан барып җитмәячәк, череячәк шулай бит. Виноградны таба алмаячаклар. Чөнки юк ул бездә. Шулай бит. Ә бүген әгәр дә берәр әби аш үткәрә икән, Аның өстәлендә менә бу әйберләр һәм артыгы белән бар. Альхамдулилла. Шуңа элек байлар булмаган, байлар ашамаган нәрсәне без бүгенге көндә ашыйбыз. Альхамдулилла. Һәм менә кеше зарланырга ярата шулай бит. Һәм ул әби дә әйтә иде. Менә ди, элек ди ризык әз иде, ләкин зарланучылар да әз иде ди. Киресенчә шөкер итәләр иде. Хәзер ризык күп, бөтен әйбер күп. Ә инде зарланучылар Аңа карамастан кимеми гел артып тора. Хәерлегә генә булсын дип әйтәдер. Менә шуңа күрә бу бит чынлап торып, менә э, әгәр дә без нитеп карыйбыз икән, уйлап карыйбыз икән. Менә безгә шуның кадәр э, ниләр, нигъмәтләр бирелгән, ашау, эчү, кием-салым, кием-салым. Менә һәрбер үзегез әгәр дә һәрберегез өегезгә кайтып, һәрбер бүлмәдә булган нәрсәләрне барлап чыксагыз, барлап чыксагыз, Менә кухняга кердек, шулай бит кухняда. Холодильник бар, морозильник бар. Холодильник тулы ризык, морозильникта да итләр, ниләр, өстәлләр, урындыклар, сәгать, картиналар, ниләр, башка төрле җиһазлар, шулай бит, микроволновка фәлән төгән. Киттек залга. Залда нәрсәләр? Карават, мендәр, юрган. Шкафны ачабыз. Шкаф тулы кием-салым. Шулай бит. Спальныйда да шул ук хәл. Әле мин гаражга кермәдем. Гаражда күпме әйберләр анда, велосипедлардыр, чурттыр, тегеседер, монсыдыр, шулай бит. Балыкчылар бармы арагызда? Ул балыкчыларның әйберләрен чутлый башласаң, алар хатыннарына әйтмиләр генә ничә сум торганын. Ягъни чутлый башласаң менә бу әйберләрне һәм акчага күчерсәң, никадәр зур нигъмәт икәнлеген чамаларга була, шулай бит. Һәм инде бәлки менә сез, бәлки без үзебез һәрберебез, менә нәселебезне күпме буын беләбез? Ике буынмы, өч буын, дүрт буын. Менә үзебезнең э, нәселебездә бәлки иң бай кеше ул бездер, кем белә? Менә бабаң, бабаңның әтисе, аның әтисе, аның әтисе, аның әтисе. Менә шутлап карагыз. Бәлки иң бай кеше сездер. Аларның өйләре шуның кадәр кием белән тулы түгел иде. Шуның кадәр җиһазлар белән тулы түгел иде. Шулай менә әбиләр сөйләргә яратадыр я. Әгәр дә безнең әти-әниләребезне, әби-бабаларыбызны уятсаң хәзер, э, торгызсаң э, кабердән, алар без җәннәткә эләктек дип уйларлар иде дип. Ул чынлап та шулай, ягъни э, нинди зур нигъмәт. Шулай бит. Ә без зарланабыз. Син нәселеңдә иң бай кешедер бәлки. Иң бае булмасаң да, бәлки нәселеңдә булгандыр бер алпавыт шундый, теге ниләр тоткан, э, сыерлар тоткан, атлар тоткан, ниләр тоткан. Әмма дә ләкин ул никадәр генә бай булмасын, җәмәгать, без бүгенге көндә иң комфортный условияләрдә яшәүчеләр. Иң комфортный условияләрдә яшәүчеләр. Менә син э, анда, мәсәлән, 5 буындагы берәр бай бабаң Ул барыбер шул ук газ якмаган, шулай бит. Утын яккан ул. Урамга чыга, мәсәлән, каретасы көтеп тора патшаларның. Алар тунга төренеп чыгалар. Чөнки салкын, шулай бит. Җәй көне кемдер аларны җилләтеп тора менә болай иттереп. Ә без машинаны җылытып куябыз алдан. Җәй көне суытып куябыз. Өйгә кердек, ул бай кеше булмасын, менә шул ничә еллар элек яшәгән. Ул барыбер суны җылыта, шулай бит, суны ташый, лампочканы, мондый лампочка юк бит инде, шәм кабыза. Өендә дә аның теплый поллар фәлән тегәннәр юк. Бәлки бәдрәф, бәдрәф тә урамдадыр. Өйдә душлар ниләр юк, шулай бит. Иң комфорт, менә без иң комфортный условиядә, условиядә яшәүче халык менә бүгенге көндә. Менә без ха ничә ел бәлки адәм баласы яшидер шушы дөньяда, шулай бит, ничә меңнәр ел. Иң менә рәхәт шартларда яшәүчеләр ул без, әлхәмдүлилләһ. Без кнопкага бастык, ут янды. Газны телибез икән кушабыз, телибез икән кысабыз. Башка илләргә бару өчен айлар буе атларда барасы түгел. Машинага утырдың, киттең. Самолет алдың, самолетка утырдың, киттең. Ягъни шулай бит. Теге бәдрәф күпчелек кешенең инде өйдә, душевойлар бөтенесе өйдә бүгенге көндә. Ягъни хәтта шушы әйбер дәген кечкенә генә нәрсә дип уйлыйсың, ләкин нинди уңайлы әйбер. Ләкин иң зарлана торган халык бәлки бездер. Безгә тегесе җитми, монысы җитми, тегеләй итәсең, монысы болай итәсең. Ягъни, ә бит уйлап карасаң, менә бу нәрсәләр өчен әле җавап бирәсе бар. Җавап бирәсе бар. Шулай бит, э, ашау өчен, ризык өчен, кием өчен. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бит кунак булган, кунакта ашаган, эчкән һәм шушы нигъмәт өчен сез соралачаксыз дигән. Димәк, бу нәрсә өчен сез соралачаксыз дигән. Шуңа күрә һәрбер алган нәрсә өчен без Алла Тәгалә каршында соралабыз, җәмәгать. Һәм бит әле безнең менә шушы ниләр, әле санап бетергән әйберләр, әле ул без э, санап бетермәдек. Шулай ул күпме телефон алмаштырдык без, күпме машина алмаштырдык, күпме кием-салым киеп туздырдык. Туздырмыйча күпмесен алып, э, инде бәлки исраф та кылынгандыр. Ягъни андый әйберләрне саный башласаң, ул кафелар, ул рестораннар, ул телефон, ул интернет. Син аның өчен акча түлисең, нитәсең. Болар бит менә бөтенесе. Кемдер сәфәрлегә йөри, чит илләргә йөри, ниләргә йөри. Ягъни менә э, бу әйберләр өчен Аллаһ Тәгалә без каршында без соралабыз. Без соралабыз. Ләкин без соралабыз дип, шул ук вакытта без Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләрен кулланмыйча яшәргә дә тиеш түгел. Бу теге аңлатмый, сиңа инде хәзер сарык тиесе, тиресе киеп, әйе, үзеңә берәр машина алмыйча ишәк алып, шунда инде теге ипи тоз гына ашап ятырга дип. Юк, аны аңлатмый. Бу алай бу алай эшләми. Бу нәрсәне аңлата? Менә соралачаксың дигән сүз ул нәрсә? Аллаһ Тәгалә бит ул гадел, шулай бит. Аллаһ Тәгалә ул гадел. Ул рәхимле, ул миһербанлы. Әйе. Аллаһ Субхану Тәгалә ул ризыкландыручы. Ул бай. Аллаһ Тәгаләнең күркәм исемнәре бар. Шулаймы? Һәм менә сез соралачаксыз дигән сүз ул нәрсәне аңлата? Син менә шушы алган әйберләреңне нинди юл белән алдың? Нинди акчага алдың? Ничек кәсеп кылдың? Шушы булган әйберләргә Аллаһ Тәгаләне шөкер иттеңме? Рәхмәтләр кылдыңмы? Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәтләр кылдыңмы? Намазларыңны укыдыңмы? Уразаларыңны тоттыңмы? Менә шушы әйберләр турында сораласың. Шуңа пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә үзенең бер хәдисендә әйткән, кеше ашагач Аллаһ Тәгаләне шөкер итә икән, әлхәмдүлилләһ дип әйтә икән, менә ул кыямәт көнендә шушы сүзләре белән җавап бирә дигән мәгънәдә. Ягъни кешегә шөкер итсә, шул җитә. Аллаһ Тәгаләгә шул җитә. Ягъни артыгын Аллаһ Тәгалә синнән сорамый. Менә синең табыныңа ризык бар. Бисмиллаһ дип әйттең, уң кулың белән ашыйсың, ашап бетергәч, әлхәмдүлилләһ дип әйтәсең, менә кыямәт көндә синнән сорыйлар. Син әйтәсең, мин бисмилла әйттем, уң кулым белән ашадым, хәләл ризык иде, үз көчем белән таптым, яисә кунак иттеләр, урламадым, таламадым, нитмәдем, харам ризык түгел. Менә сораласың шуның өстенә. Әлхәмдүлилләһ, шөкер иттеңме, юкмы? Шул ук син машина алдыңмы анда, кием салон алдыңмы, йорт салдыңмы? Нинди акчага шушы эшләрне эшләдең? Кешене таладыңмы? Урладыңмы? Харам юлга кердеңме? Яисә үзеңнең көчең белән таптыңмы шуны? кәсеп кылдыңмы син? Хәләл акчага ниттеңме? Әйе, кешене рәнҗетмәдеңме? Кешене таламадыңмы? Урламадыңмы? Әгәр дә син хәләл юл белән тапкансың икән, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә синнән артыгын сорамый. Ләкин әгәр дә син урлаган булсаң, кешене талаган булсаң, кешене рәнҗеткән булсаң, менә инде монда сорау бирү авыррак була, кыенрак була. Хәтта син анда 2-3 этажлы коттедж алып куйсаң да, салып куйсаң да, яисә анда бик кыйммәтле машина алып куйсаң да, кешене таламагансың икән, әйе, рәнҗетмичә тапкансың икән, бу хәләл синең бизнесың бардыр, эшең бардыр. Әлхәмдүлилләһ, мөмкинчелегең бар икән, аласың. Монда зыян юк, куркыныч юк. Менә бер вакыт Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям намаз укыган, укыгач инде мәчеттә утырган вакытта бер кеше килә. Бик ни, теге начар киенгән, сәләмә генә киенгән, бу намаз укый. Һәм намаз укып бетергәч, э, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям сахабаларга мөрәҗәгать итә. Бу кешегә ярдәм итәргә кирәк, ди. Күрмисезме, аның киемнәре начар, теге фәкыйрь кеше дип уйлый пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи. Менә бу фәкыйрь кешегә ярдәм итәргә кирәк дип. Һәм инде шунда э, бу кешегә ярдәм итәргә җыена башлагач, бу кеше әйтә, юк ди, миңа ярдәм кирәкми ди, мин бай кеше ди. Кирәк булса, үзе ярдәм итә ала. Шундый бай кеше була. Һәм шунда инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә ди? Әгәр дә Аллаһ Тәгалә сиңа байлык биргән икән, Аллаһ Тәгалә ярата, менә үзе байлык биргән э, кешедә аның менә шушы байлыгының күренүен дип әйтә. Үзенең биргән шушы нигъмәтенең күренүен. Син теге хәерче киемнәреңне салып ташла дигән мәгънәдә. Кешечә яхшы киенеп йөр ди. Чөнки кеше уйларга мөмкин, менә Аллаһ Тәгалә моны, димәк, я кимсеткән дип әйтә бит кайбер кеше. Э, ул әлбәттә дөрес дөрес э, не түгел, выражение түгел, кимсетү дигән. Әйе. Яисә Аллаһ Тәгалә аны махрум иткән, тегеләй иткән. Юк, сиңа Аллаһ Тәгалә биргән икән, куллан син аны. Куллан. Мөмкинчелегең бар икән, куллан. Әмма дә ләкин инде, әлбәттә, бу әйбердә мактану булырга тиеш түгел. Менә миңа Аллаһ Тәгалә шул хәтле байлык биргән. Ягъни мактану йөзеннән кеше анда артык зур йорт сала икән, артык кыйбатлы машина ала икән, артык теге ниткән кием ала икән. Мактану йөзеннән булса, ул әлбәттә ярамый. Әмма дә ләкин әгәр дә кешегә ихтыяҗ бар икән, ала, әлхәмдүлилләһ, мөмкинчелеге бар икән. Бу нәрсәдән иң мөһиме менә шушы син кәсеп иткән әйберең хәләл булсын. Сатып алган әйберең хәләл булсын. Ашый торган ризыгың хәләл булсын. Менә шуның турында без, хөрмәтле дин кардәшләрем, соралабыз Алла субхану ва тааля каршында. Шуңа инде әлхәмдүлилләһ, менә бүгенге көндә без чынлап та зур нигъмәтләрдә яшибез. Аллаһ Тәгалә биргән безгә бәрәкәт. Аллаһ субхану ва тааля биргән безгә ризык. киң ризыклар биргән. Шуңа бу нәрсәләрнең кадерен белергә, Аллаһ Тәгаләне шөкер итергә, әлхәмдүлилләһ дип. Һәм инде Аллаһ Субхану ва Коръәни Кәримдә кулу вашрабу ва ла тусрифу ди. Ашагыз, эчегез, ләкин исраф кылмагыз. Ләкин исраф кылмагыз. Димәк, сиңа Аллаһ Тәгалә мөмкинчелек бирелгән, биргән икән, яхшы итеп киенергә, яхшы итеп киен, ләкин исраф кылма. Алла Тәгалә мөмкинчелек биргән сиңа, әлхәмдүлилләһ, тәмле ашыйсың, тәмле аша, бисмиллаһ, ләкин исраф кылма. Алла Тәгалә мөмкинчелек биргән сиңа, яхшы машинада йөргә, йөр яхшы машинада, ләкин исраф кылма. Йорт салырга мөмкинчелек биргән, йорт сал, ләкин исраф кылма. Әгәр дә нәрсәдер Аллаһ Тәгалә сиңа бирмәгән икән, Мәсәлән, кемдеңдер бәлки машинасы юк, кемдер йорты юк, кемдер авыррак хәлдә, нирәк хәлдә. Булганына шөкер ит. Булганына шөкер ит. Ә, димәк, бәлки Аллаһ Тәгалә сине нәрсәдәндер саклыйдыр. Бәлки Аллаһ Субхану ва Тәгалә сиңа аларга бирмәгән нәрсәләрнең башкасын сиңа биргәндер. Шулай бит. Теге бар богатые тоже плачут дигән. Һәрбер кешенең үзенең сынавы җәмәгать. Бай кешенең дә үзенең сынавы бар, фәкыйрь булган кешенең сынавы да бар, урта хәлле кешенең дә сынавы бар. Без теге еш кына кешеләр нидән күрә дә инде теге Хәзер яраталар бит блогерлар үзләренең тормышларын күрсәтергә. Менә ул бәхетле, ул тегендә йөри, монда йөри. Ә син аның эчендә нәрсә икәнен белмисең, шулай бит. Бәлки ул җаны белән иң бәхетсез кешедер. Ул монда күрсәтә үзен шушындый, шушындый дип. Ә үзенең я гаиләсендә проблема, я сәламәтлеге белән проблема, я балалары белән проблема, я башка җирдә нәрсәдер җитми. Ә, кешенең тормышы ул идеальный түгел. Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга теге идеальный тормышта яшәрсез дигән вәгъдә бирмәде, шулай бит? Беребезгә дә. Киресенчә, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Мин сезнең көннәрегезне алыштырып торам ди. Авыр көннәр дә килә, кайгылы көннәр дә була, фәкыйрьлек тә була, тарлык та була, җитешсезлек тә була, әйе. Ләкин шул ук вакытта Аллаһ Субхану тәгалә бәрәкәтен дә бирә. Матур шатлыклы көннәр дә була. Шулай бит. Бәхет сәгадәтле көннәр дә була. Тамагың тук булган көндә, тамагың ач булган көндә булырга мөмкин. Ягъни көннәр алышынып тора. Һәм инде сәламәтлек ул бүген бар, иртәгә юк, аннары яңадан булырга мөмкин, яңадан нитергә мөмкин. Ул менә кешенең тормышы шушылай. Менә болай бара ул. Менә болай бара. Шуңа күрә инде без мөмин мөселманнар, җәмәгать, нинди генә хәл булмасын, һәр вакытта да Менә шу кагыйдәне үзебезгә урнаштырырга тиешбез күңелебезгә. Аллаһ Тәгаләгә шөкер итергә. Шуңа хәтта авырлык килгән вакытта да без нәрсә дип әйтәбез? Хәлең ничек дисәләр? Әлхәмдүлилләһ аля кулли хәл дибез. Әлхәмдүлилләһ аля кулли хәл. Синең ниндидер проблемаң бар? Әлхәмдүлилләһ аля кулли хәл. Нинди генә хәл булмасын, Аллаһ Тәгаләгә хәмд мактаулар булсын. Хәлең яхшы икән, әлхәмдүлилләһ дисең. Шулай бит. Тегеләй дә әлхәмдүлилләһ, болай да әлхәмдүлилләһ. Э, чөнки ничек кенә булса да, э, Аллаһ Тәгаләгә без шөкер итәбез. Һәм инде Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәбез, тыйганнарыннан тыелып яшәргә тырышырга. Хаталарыбыз өчен Аллаһ Тәгаләдән гафу, истигъфар сорарга, гафу истигъфар сорарга. Һәм инде Раббыбыз Аллаһ Субхана Тәгаләгә тугры булып яшәргә. Менә шушындый ниләр булган вакытта, әгәр дә без үзебездә менә шушындый хисләрне булдыра беләбез икән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә дип әйтә? Әгәр дә син булган нәрсәңә канәгать икәнсең, димәк, син иң бай кеше ди. Булган әйбереңә канәгать икәнсең, синнән дә бай кеше юк. Әгәр дә канәгать булмасаң, син иң бай булсаң да, иң хәерчесе син ди. Һәм ул чынлап та шулай. Синнән, димәк, син менә булган әйбереңә канәгать икәнсең, әлхәмдүлилләһ, синнән дә бай кеше юк. Ашарыңа ризык бар, эчәреңә су бар, яшәр урының бар, киемең бар, әлхәмдүлилләһ, сәламәтлегең бар. Тагын нәрсә? Әлхәмдүлилләһ бит инде, шулай бит инде. Менә бер уйлап карасак, безнең нинди зур нигъмәт. Ә кешегә җитми икән, аңа беркайчан да җитми. Менә ишетеп торасыз бит инде яңалыклардан. Яңалыклар укымагыз дисәң дә, барыбер укырга туры килә. Кайсы бер ниләрне эләктерәләр бит. Анда ничәдер миллиард урлаган, иллешәр, йөзешәр не недвижимость урлаган. Менә Нәрсә җитми аңа, андый кешегә? Аның нәрсә, ике ашказанымы, өч ашказанымы, ул артыгын тутыра аламы? Ул өчкә бүленәме ул, өч җирдә яшиме ул? Барыбер шул бер ашказаны аның, барыбер ул әллә кайларда нитми. Барыбер үлеп киткәч нәрсә? Җир астына, җир куена салына. Менә монда да пәйгамбәребез әйткән бит. Әгәр дә кешегә бер басу алтын бирелсә, ул икенчесен тели ди. Икенчесе бирелсә, өченчесен тели ди. Туктый алмый, менә туктый алмаган кеше беркайчан туктый алмый. Туктатмасалар. Шулай бит. Ә бит югыйсә аның барыбер авызын нәрсә? Туфрак кына каплаячак ди. Күпме генә җыймасын, ул барыбер әнә җир астына салына да, салалар да күмеп куялар, бетте китте, вәссәлам. Әйе, шуңа инде ни булган әйбергә әлхәмдә шөкер итергә, булмаган нәрсәгә әгәр дә кирәк икән, табырга тырышырга хәләл юл белән, кешегә кызыкмаска, әйе, һәм инде иң мөһиме, менә безнең төп максатыбыз шушы дөньяга килүебезнең төп максаты, ва ма халактул җинна вал инса илля лиягъбудун. Мин җеннәрне һәм кешеләрне миңа гына гыйбадәт кылсыннар өчен бар иттем, ди җәмәгать. Менә бу без җыйган бөтен әйберләр, алар шушы дөньяда кала. Машинаң да, йортың да, кием-салымнарың да, бөтенесе шушы дөньяда кала. Синең белән кабергә төшә гамәлләрең. Намаз укыдыңмы син, юкмы? Менә иң беренче кыямәт көнендә намаз турында сорала. Бигрәк тә намаз кирәк. Әйе. Ураза тоттыңмы, юкмы? Байлыгың булса, зәкят бирдеңме, юкмы? Менә шушы әйберләр, иң кирәкле нәрсәләр безнең кабердә изгелекләр, яхшылыклар. Ә бу дөньяви әйберләр, алар кирәк, ләкин алар шушы дөньяда гына кирәк. Ә без менә бөтен әйберне Көчебезне, сәламәтлегебезне, вакытыбызны сарыф итәбез шушы дөньядагы әйбергә. Ә ахирәт турында нигәдер нитәбез, э, соңрак э, абайлыйбыз. Ләкин иң беренче ахирәт турында. Һәм менә шушы Рамазан аенда җәмәгать без кулланыйк дөрес иттереп. Кем Коръән укый белә икән, тырышыгыз күбрәк Коръән укырга. Менә бер галимнән сорагач, Рамазан аенда нәрсә эшләргә миңа дип. Теге фарыз гамәлләрдән тыш инде. Димәк, ул әйтә нәрсә? Менә шушы э, Коръәнне күбрәк укы ди. Коръән күбрәк укы. Аннары таравих намазларына йөр ди. Чөнки э, таравих намазына йөрисең икән, кемдә кем иман белән Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен э, таравих намазлары укыса, аның элекке кылган гөнаһлары кичерелер ди. Һәм инде өченчесе ул ураза тотучыларны ашат ди. Ураза тотучыларны ашат. Ашату инде кемдер ярдәм итә, кемдер бүлешә, кемдер акчасын бирә, кемдер пешерә. Ягъни шушы менә соңгы ничә көн калды безнең, шуңа күрә э, тырышыйк шушы әйберләрне күбрәк эшләргә. Намаз, ураза, Коръән уку, Коръән укый белмәсәгез, тыңлагыз. Өегезгә, өегездә кушыгыз, менә балаларыгыз, оныкларыгыз тыңласыннар. Һәм инде э, таравих намазларына йөрергә тырышыгыз. Бер дә җаегыз булмый икән, өйдә укыгыз. Һәм инде кешеләргә менә ифтарлар ниләр кылыгыз. Бу инде э, шушылай эшләсәк, инде бик хәерле була иншалла. Аллаһ Тәгалә кабул итсен тоткан уразаларыбызны, кылган изгелекләребезне, хаталарыбызны, ялгышлыкларыбызны Аллаһ Тәгалә кичерсен, гафу әйләсен. Инде шушы Рамазан айларын матур гына камил рәвештә үткәреп, гаетләргә ирешеп инде гаетләрне дә бик э, нитеп инде матур итеп үткәрергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Менә әлхәмдүлилләһ ураза гаете ул безнең бәйрәмебез, шулай бит. Шуңа балаларыгызны, оныкларыгызны шатландырыгыз, шушы бәйрәм белән тәбрикләгез. Әти-әниләрегезне менә кемнәр яшьрәкләр, әй балалар безнең шушы бәйрәмне көтеп торсыннар. Көтеп торсыннар. Чөнки менә сез кечкенә генә бүләкләр әзерләп куйсагыз да, балалар инде оныкларыгыз нәрсә көтеп тора бит инде. Аһа, менә ураза бәйрәме белә ул, Корбан бәйрәме. Ә без аны үткәрмәсәк, каян белсеннәр? Шуңа күрә алар яңа елны көтеп утыра да инде, туган көннәрне. Гаетне бар дип тә белми ул. Ярар, коймак ашадык та беттек дип уйлый ул. Ярый, безнең вакыт та җитә бугаймы? Ничәдә? Алла Тәгалә кабул итсен. Рәхмәт игътибарыгыз өчен.